Алга килмей, билеп булмый, алда ни күрәшәгең дип җырлыйлар җырда. Язмыш әдәм баласын ничек кенә сынамый. Минем белән алай булмас, булай булмас дип әйтә торган түгел хәзер. Бүген миллионер булучылар иртәгә белгенлеккә төшәргә, 3 катлы коттеджда яшәүчеләр урамда калырга мөмкин. Булмас димә, дөнья бу. Исәнмесез? Кара-каршы тапшыруның бүгенге темасы бомж урамда калган хатын-кыз язмышы. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бу темага без тикмәгә генә алынмадык. Бүгенге көндә Россиядә миллионланган өйсез, урамда гомер итүче кеше яши. Алар күбрәк инде шәһәр үзәгендә, шулай ук базар һәм вокзалларда көн күрә. Шәһәр ыгы-зыгысында кайный торган халык өчен бу гадәти күренешкә әверелгән кебек. Гадәттә без урамда аунап яткан исерекне күрсәк, яисә шешенеп беткән сукбайга очрасак, Алла сакласын дибез дә тизрәк аның яныннан китү ягын карыйбыз. Ә бит кайчандыр ул мискеннәр дә үзләрен шундый дәрәҗәгә төшәр дип уйламаган. Ни өчен соң адәм баласы түбәнгә тәгәри? Монда кем гаепле? Әйдәгез, без менә шушындый авыр язмышлы булмау хакында, шушындый хәлгә төшмәс өчен нәрсә эшләргә бүген шул хакта сөйләшик. Димәк, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, без әзерләгән видеоязманы карарга вакыт килеп җитте. Бар игътибарыгызны экранга юнәлтергә тәкъдим итәбез. Без башлыйбыз. Гөлсинә Никитинага 54 яшь. Гомер узган да киткән. Иркәләр баласы да, иңенә башын салырдай ире дә, бер кеме юк аның. Сукбай хатын хәзер яшәү урыны һәм һөнәре булмаганнарны сыендыручы үзәктә көн уздыра. Анда килеп ләккәнче, аш, исерек килеш, Казан урамнары буйлап буш шешә җыеп, салкыннан ишеп йөри. Гөлсинәнең яшьлеге Белгород өлкәсендә уза. Ул анда комсомол юлламасы белән китеп төзелештә эшләгән. Аннары Казанга кире кайта. Кибеткә сатучы булып урнаша. Шунда хатын аракы белән дуслашкан. Башта обед вакытында берәр рюмка. Аннан соң инде китте. Күбрәк тә тора алмыйдырым. Бомжевать итә башлагач, вообще, төштем, бик аска төштем. Аракы эчеп акылы томаланган хатын җинаять юлына да бара. Пляжда бер мужчинадан кесәсеннән акча алдык. Безне шунда ук тоттылар да, утырттылар. Утырып чыктым да. Ничә ел утырдыгыз? 4. Гөлсинә төрмәдән чыкканда, әти-әнисе үлгән, 2 бүлмәле фатирны апасы сатып башка җиргә күченә. Чувашиягә киттем дә, менә Слава Чуваш малае мине прописать итте, анда колхозда эшләдек. И свинарка булып эшләдем, и доярка булып эшләдем. Аннан соң колхоз таралды. Банкрот. И ирем белән начар тора башладык. Аерылып, монда кайттым. Монда урын юк торырга. Менә урамда тордым. Подъездларда йоклап, йөреп, җәй көне урамда, менә шешә җыеп, металл, шуларны эзләп китереп. Мин ардым урамда. Хәзер монда тыныч, рәхәтләнеп йоклыйм, чистада юынам, чиста йөрим. Бет юк. Ардым урамда. Менә хәзер миңа калды 1 ел пенсияга. Алла бирсә, мине куып чыгармасалар моннан. Мин җирим барбыр тырышам, кая шешә җыям, кая яшьләрдән акча сорыйм. Түләргә кирәк бит тоже. Менә Аллага шөкер, хәзер эчмим, бик каты эчәдерим. Шуның өчен эчә күрмәсеннәр. Ни мужчина, ни женщина эчә күрмәсеннәр. Менә
Хаман әйтәм. Исән саулык, тазалык берсен. Әзрәк акча булса, тәнне әйбер алып ашарга лучше. Менә хәзер ашамаган әйберләрне акча була алып ашыйм. Мороженыйны күптәннән ашаган булмады. Хәзер рәхәтләнеп мороженый ашыйм. Менә Элек бөтен акча аракыга киткән. аракыга китәдер бөтенсе. Андый хәлгә кала күрмәсеннәр. Менә караган кешеләр исән саулык, тазалык бирсен уларга. Андый хәлгә кала күрмәсеннәр. Менә шундый язмыш, хөрмәтле тамашачылар, еласаң да, үкенсәң дә, терсәк ерак, аны тешләп булмый. Гөлсинә апа 54 яшендә булса да, инде үткән гомер өчен үкенер һәм акылга килеп, ул үзенең тормышын яңадан башларга тырышыр дип өметләнәбез. Бәлки чынлап та, катлаулы булса да, ул үзенең тормышын башлый алыр, эшен дә табыр, бәлки сыеныр, урын да табыр. Ә бүгенге безнең тапшыруыбыз Гөлсинә апа кебек кулына аракы тулы стакан тоткан хатын-кызлар өчен, хәер хатын-кызлар өчен генә түгел, ир-атлар өчен дә гыйбрәтле булсын иде. Дуслар, сезнең белән бергә видеоязманы игътибар белән карадык. Аның язмышы сездә нинди фикерләр уятты, нинди хисләр тудырды? Әлбәттә, бу сюжетны караганнан соң бөтен тәнемнән кастаннары йөгерде. Бу хәл әлбәттә бик тетрәндергеч хәл. Чөнки хатын-кызның, нәкъ менә хатын-кызның шушы бүгенге көндә шундый дәрәҗәгә төшүе, ул инде әлбәттә безнең җәмгыятебез өчен дә, ул беренче чиратта гаилә өчен бу бик түбәнлек. Сугбайлык хәленә төшү кешенең, мин әйтерем, гаеп бар безнең җәмгыятебездә дә, күпмедер дәрәҗәдә бар безнең җитәкчелегебездә дә, һәм иң беренче чиракта мин шушы көнгә төшүне кешенең үзе белән бәйләр идем, һәм кешенең аракыга, икенче төрле итеп әйтсәк, алкоголь эчемлекләргә үзенең көчсез булуында. Бу хатыны мин беренче чиратта кызганам. Минемчә, мондый кешеләрне кызганырга кирәк. Әгәр дә инде син урамнан үтеп барганда, әйтик, кыш көне карда аунап ята торган исерек кешене күрәсең икән, ничек инде аның яныннан узып китәргә мөмкин? Ул бит тере кеше, ул бит Күп кенә кеше узып китә бит. Узып китү, аны хищуга уятып, ничектер торгызып, утыртып китәргә кирәк минем фикеремчә. Беләсезме, менә минем дә әниемнең исеме Гөлсинә, һәм исемен үк ишеткәч үк йөрәкләр әйләнешеп китә. Менә синең дә якын кешең менә шундый хәлгә кала ала дип, гомердә башка да килми бит ул. Ә бит чыннан да менә Динар дөрес әйтә, ул кешеләр дә бит кемнәрнеңдер якыннары. Улар үзеннән үзе генә кеше түгел бит инде ул. Аның да танышлары бар, якыннары бар. Менә шушындый хәлгә җитәрлек, менә чыннан да алар кая карый икән ул вакытта? Бу сюжетны караганнан соң шундый фикер туа. Менә бу Гөлсинә ханымның карап киткәнчә, ул элек шундый начар юлга баскан, хәзер инде ул акылга килгән дип әйтергә була. Ул аның үзенең көчсез дип әйтеп булмаган. Соңга таба булса да ул барыбер үзенең элекке халатына кайтып, яңа тормыш курмакчы була. Шиттән генә кемнедер гаепләү, кем хакындадыр хөкем итү, әйбит, ул бик җиңел нәрсә. Иң авыры, әгәр дә син үзең шул кеше урынында калсаң. Менә әгәр дә әйтик, менә сез, мин, берәребез, Алла сакласын, шушы кеше урынында калсак, без нәрсә эшләр идек икән? Менә ул аракыда тапкан үзенең бөтен бәхетен. Ә шунлыкта документлар юк, эш урыны юк, фатир сатылган, әни үлгән, барып таяныр кеше юк. Аның өчен бердән бер урын урам, һәм урамда аны кабул иткән башка үзе кебек сугбайлар. Һәм ул да инде алар сафына кирип китә. Менә сез нәрсә эшләр идегез бу очракта? Менә безнең җәмгыятьнең гомумән хатасы шундадыр димен мин. Без нәтиҗәне дәвалый башлыйбыз. Медицинада булсын, башка өлкәдә булсын. Бу хәлнең башы кайда икәнен уйлап карамыйбыз. Без инде бала бәлиғ булганчы аны гаиләдә тәрбиялибез. Мин үзем шул карашта торам, адәм баласы үзен гомер буе тәрбияләргә тиеш. Һәм үзеңне тыйып тора алу кеше, ихтыяр кеше булырга тиеш һәр кемдә, теләсә кайсы яшьтә. Әлфия ханым, менә әйтегез әле, сугбайлар белән сөйләшергә туры килә, менә сюжетлар төшергәндә әйбит, һәм алардан шундый нәрсәне ишетәсең. Менә мин шушы хәлгә төштем, чөнки минем документларымны урладылар, минем фатирымны талап алдылар. Һәрбер кешедә сугбай буламысың менә шушындай очракта? Ни өчен соң әле ул ничектер төшенкелеккә бирелергә? Мөмкинме, ярар фатирны тиз генә кайтарып булмасын. Һич югы документларын югалткан кеше документларын эшләтә аламы? Сугбай булып урамда калган, бөтен документларын, паспортларын югалткан очраклар була. Аларны
андыларга чыннан да ярдәм итәргә тырышабыз. Алар бит каядыр пропискада булган, каядыр соңгы яшәү урыннары буенча эзләп, аларның документларын яңадан ясыйбыз, пропискага кертәбез. Менә әлеге дә баягы сюжетта күрсәткән үзәккә дә алар вакытлыча пропискага кертеп була бит инде. Шуңа күрә Бу мәсьәләне төбенә хәл итеп була. төшкән, тормышның төбенә төшкән кешеләргә барыбер ярдәм итү милиция тарафыннан алып Демәк, барылыр. әгәр дә ул үзен бу вакытта инде адәм баласының үзендә ниндидер бер үзенә карата җаваплылык хисе булырга тиеш. Әгәр дә ул сукбай булырга теләми икән, димәк, ул урамга барып, әнә теге сукбайлар белән арак эчә башларга тиеш түгел, ә киресенчә милицияга барырга, документларын ничек тә булса яңадан торгызырга һәм эшкә урнашу юлларын эзләргә тиеш була. Шулай бит? Әйе, нәкъ шулай. Нәкъ шулай. Эшкә урнаша алмаса нишләргә инде аңа? Хәзер бит ай-хай авыр эшкә урнашырга да. Эшкә урнашырга авыр, әмма менә мисал өчен, урамда бик күп кар, кыш көне ишек алды җыештыручылар кирәк. Шундый эшкә булса да урнашырга була. Адәм баласы иң беренче чиратта эштән курыкмаска тиеш. Эш булды да, ә менә яшәү мәсьәләсенә килгәндә, кая яшәсен ул? Яшәү мәсьәләсенә килгәндә бу билгеле катлаулы сорау. Әйдә, кунаклардан сорыйбыз. Кая яшәргә мәсәлән аңа? Ярар, эшкә урнашты ди ул. Дворник булып урнашты. Безнең героебыз әлеге ханымны сюжетта караганнан соң шундый тәэсир туа. Син үзең нәрсә чәчкәнсең, шуны урасың инде. Әлбәттә, кызгану хисләре туа. Аның яшьләрен күргәч, бездә дә яшьләр килергә мөмкин. Тормыш иткән кешеләрдә генә, яшьләрдә түгел. Хәзер яшьләрдә кызгану хисе бик әз уяна. Тормыш иткән кешеләр уйлый инде. Менә бит үзең шушы тормышка китереп җиткергәнсең. Үзеңдә бит гаеп ди, без дә нокта куябыз. Шул ук урамда үтеп барганда да. Исерк ята икән, кайсыбыз ярдәм итә? Бербез дә итми. Безне тормыш баскан. Иртәгә тагын менә бәяләр артырга тиеш. Чабабыз. Ә ничек без аңа ярдәм итик? Бездән генә тормый бит ул. Менә монда җәмгыятьнең шире бу. Исерк кеше җайлы безнең җитәкчеләребезгә. Шуңа күрә алар нинди генә этикеткалар, аракылар юк. Бүтән җирдә алар күп. Балалар яшьләрне кызыктыралар. Һәрбер чаклыкта ниндидер сәүдә үзәге безнең. Менә шуңа күрә бездә әз генә менә шушы урамда ятучыларны җыеп, чыннан да алар белән эшләүче бүлектә булырга тиештер. Без бер дә алардан бүген генә шушы тапшыруда гына кытыла алмыйбыз. Алар бар һәм булачак. Һич кенә дә без алардан Мөршидә ханым кытыла алмыйбыз, ләкин безнең максатыбыз менә гыйбрәт шушындый хәлгә төшергә мөмкин. Без әгәр дә аракы эчсәк һәм шушындый хәлләрнең булмавын теләү максаты белән без бу тапшыруны эшлибез. Әйдәгез мәсьәләнең тагын бер ягын карап китик әле. Менә без җәмгыять дибез. Җәмгыять ул ниндидер бер өченче зат булып безнең күз алдына килә. Ул шундый зур нәрсәдер, нәрсә икән үзебез дә белмибез. Ләкин җәмгыять бит ул без кешеләр. Бу очракта Гөлсинә ханымның ире, аның апасы, аның фатирын сатып киткән. Әгәр дә игътибар итсәгез, безнең янәшәбездә күпме туганнар мал өчен талашалар. Күпме туганнар бер-берсен менә шул мал өчен сугышып, талашып, сутлашып, бер-берсен бер нәрсәсез калдыру өчен тырышалар. Монда аның төрмәдә булуыннан файдаланып, билгеле апасы фатирын сатып киткән, бер нәрсәсез калдырган. Менә шит кешедән нинди ярдәм көтәсең? Әгәр дә синең бер анадан сөт имеп үскән бердән-бер туганың, бер анадан туган, бер имине имеп үскән туганың сине шушындай хәлгә җиткерә. Менә монысын ничек аңларга мин мәсәлән аңлый алмыйм. Юк, монда да әлбәттә төрле фикерләр булырга мөмкин, ләкин бит әлеге дә баягы шул ук хатын урлаган, аны урлаган өчен 4 елга утыртканнар. Төрмәдән кем әйбәт булып чыга? Менә килешерсездер, минем уйлавымча, менә бу әлеге дә баягы безнең закон чыгарылучыларның һәм җитәкчеләрнең дә карашы, кем кеше үтерә, аңа да бирәләр. Менә бу бит инде тигезсезлек, анары кешене менә булай гына тиктумалда гына тәрбияләп булмый, аңа ниндидер идеология кирәк. Төрле шартта калган җәмгыять дип дөрес әйтәсез, әлбәттә, анысы да бар. Әйтик, сугыш вакытында да яшәгәннәр. Аларның да рәхәт булмаган тормышлары, алар бит ләкин алар бер-берсенә ярдәм итеп яшәгән ярдәм кешеләр. иткәннәр. Менә битарафлык хәзер бездә күбрәк. Менә шул битарафлык. Хөрмәтле кунаклар, шулай да минем ишетәсем килә. Ни өчен менә хәзер туган белән туган шушлай талаша, һәм ни өчен бер туган икенчесен менә шушындый хәлдә урамда калдыра? Бу бәлки без тәрбия диярбез, бәлки гаилә диярбез кабат. Шулай да бүтән сәбәпләр бармы? Нәрсә бу? Монда мөгаен беләсезме нәрсәдер? Совет заманын никадәр генә без орышсак та, бездә киләчәккә ышаныч, киләчәккә өмет бар иде һәм барыбыз да без бер тигезрәк идек. Хәзер безнең шын йөзебезне байлык билгели.
Менә һәрберебездә безнең намус утыра, иман утыра, менә мондагы минем иманым камил безнең арадагы кешеләрдә. Шушы намусың, иманың белән син байлар арасына барып керәлә. Син үзеңне ким сизә башлыйсың. Алар бөтенләй сиңа икенче төрле карый. Менә Сәүдә өлкәсендә эшләгән кешеләр күбрәк инде теге аерылып тора иде элек. Икенче төрле карый. Һәм син үзеңне кимсетә башлыйсың. Син аннан ким түгел, ә ул сиңа кимсетеп карый. Чөнки синең киемең, әйтәләр, элек әйтәләр иде, менә киеме буенча каршала, күңеле буенча озатып кала. Ләкин хәзер кием буенча каршала, кием буенча озатып кала. Һәм менә шушы туганнар арасына килеп кергән бер-берсенә дошманлык, бер-берсенә хөсетлек, мөгаен бу без яши торган мөхитнең, җәмгыятьнең кешене шушындый хәлгә китереп төшерү. Бездә бит хәзер байлылар һәм ярлылар, байлар һәм ярлылар. Урта шарагы юк. Я инде бөтенләй ана шул сук байлыкка төшеп киткәннәре, шушы хәлгә чыгый алмыйша. Кайбер кеше бит шундый, минем шундый кешене күргән бар, менә кияүе 2 ел эшкә чыкмады. Мин дә 3000 эшләп йөрмим. Мин өйдә утырам. Хатыны эшләп, ирен туйдырып ята, бу 3000 эшлисе килми. Шундый кешеләр дә бар. Кайбер кеше әле менә гел очрап торабыз бит хәер сорашучыларны. Инде ул көнгә калырга язмасын. Мен әйтәм, бу кеше бит эшләрлек. Кыяфәте буенча эшкән кешегә дә ошамаган. Көнгә бит ул шактый акча, кулын сузып кына шактый акча кертә. Кемдер шул акчаны хезмәте белән таба. Без озын сүзне кыскартып әйткәндә, мөгаен монда инде җәмгыять тә безне шушы хәлгә куйгандыр. Бездә күңел киңлегенә ихтыяҗ, кешелеккә ихтыяҗ бетте. Хөрмәтле кунаклар, менә без монда сөйләшәбез бит. Җәмгыять дейбез. Безнең бөтен сәбәбе, бөтен бәхетсезлекнең сәбәбе җәмгыятьтә. Менә Ркаил Зәйдулла нәрсә уйлый икән? Әйдәгез біз бүген өстәл янына аны чакырыйк һәм шагыйрьнең, язучының фикерләрен тыңлап карыйк. Димәк, каршы алыгыз, Ркаил әфәнде. Исәнмесез, Ркаил әфәнде. Менә җәмгыятьне гаеплибез, бит каядыр читтән эзлибез. Бу хакта сезнең фикерегезне ишетербез. Шулай да менә кунакларга биргән фикерне дә сездән дә ишетәс килә. Ир кеше буларак, урамда күргән сукбай хатын-кызларны, алар белән очрашкач, алар яныннан үтеп киткәндә, ниндирәк уйлар туа күңелдә, ниндирәк хис белән үтеп китәсез? Чиркану хисе белән. Әлбәттә, кешенең, бигрәк хатын-кызның менә шулай сукбайга әйләнүе ул гайры табигый хәл. Анасын біз мұнда менә сөйләштек, ничектер тарак кысаларга күп керттек сыман бу сукбайлыкны, эчкечелек аркасында дип. Әгәр менә тарихка карасак, сукбайлык ул бик ерак чорларда да булган. Йортсыз, җирсез кешеләр, алар һәр җәмгыятьтә, ул социалистик җәмгыять булсынмы, капиталистик җәмгыять булсынмы, алар булганнар, һәм киләчәктә дә булачаклар. Мәсәлән, Советлар вакытында инде мин өлкәнрәк кеше буларак хәтерлим, телевизордан күрсәтәләр иде, кыргый капитализмның чын йөзе дип, катыргы кагазларга ябынган негрларны Америкада, французларны, алар клашар дип атыйлар инде аларны. Ләкин алар арасында менә мин хәтерләвемчә ираклар гына була торган иде. Хатын-кызлар бик аз була иде. Һәм гомумән ул бит анасын сукбайлыкны эчкечелеккә генә кайтарып калдыруда миңа калса дөрес түгел. Чөнки кешенең бит аның менә шундый типтагы кешеләр була, алар ниндидер кагыйдәләргә сыярга теләмиләр. Ниндидер ясак теләмиләр мәсәлән, ниндидер менә шушы көнкүреш кагыйдәләрен санга сукмыйлар дип әйтергә мөмкин. Гомумән теге менә браматлык дип әйтәләр. Браматлыкка, зимагурлыкка киткән кешеләр шул яшәү рәвеше дип кабул итүчеләр дә булган һәм бар алар. Монда сүз булмады дин мәсьәләсендә. Мәсәлән, Төньяк Кавказ республикаларында авар хатынын күз алдына китерә аласызмы сез менә шул хәлгә килүен, яисә ингуш хатынын, яисә чечен хатынын? Монда бик хикмәт нәрсәдә? Ул әнә әйтә, мин менә эчеп карадым дип. Әгәр дә бала чагыннан ана сөте белән аңа менә ислам тәрбиясе кергән булса, ул әлбәттә рюмкага кулын сузмый иде һәм ниндидер аны татып карау теләге тумый иде. Монда әлбәттә мин аны бөтенләй битереп ташлау ягында да түгел. Чөнки ул бит менә бөтенләй биткән, менә без әнә базарларда, вокзал тирәләрендә йөргән хатыннарга караганда, бу инде күрәсең, монда теге менә бу үзәккә килгәч үзен караган әйтә бит ул, юына башладым, инде чиста, пөхтә дип.
Шыннан да аңа кіші кияфәте кірген. Мен қалса ол бүтіндей аны біткен кіші деп әйтірге керек ме деді. Чөнки ол міне түрмеден шыққаш та бит бір чувашқа еріп, ғайла қырырға маташалар, ләкин ол күрәсеңде чүген ташай алмаған Ғайле тарқалуда шуның белән бәйле булырга мөмкин бит. Сез шулай да ышанасызмы? Менә шушындый хәлгә инде бу иң түбәнгә төшеп җиткән хатын-кызның яңадан аннан күтәрелеп, менә шушы Гөлсинә ханымның әйбәт тормышта яши башлавына. Бәлки менә кышкы салкыннарда гына ул шулай ичүен ташлап нәрсәгәдер өметләнәдер. Ни өчен ышанмыйсыз? Ну, менә аны теге медицина белгечләре дә әйтә бит инде. Эчкечелек ират әле мәсәлән туктарга мөмкин. Хатын-кыз бер эчкечелеккә бирелсә, ул аңардан чыга алмый диләр. Бәлки сирәк-мирәк теге андай ниләр очраклар буладыр да. Без инде яхшыга юрыйк. Бәлки әйбәт кеше чырап китеп, бәлки менә шундый ук теге шушы яңа тормышка аяк басучы берәр кеше чырарга мөмкин шул үзәктә. Безнең иң зур фаҗига менә хәзер тәрбиясез, сукбай булган балалар саны миллионлаган исәпләнә бит. Аны төрлечә әйтәләр, 3 миллионда диләр. Күбрәк тә әйтүче бар. 100 меңгә калдыручылар да бар, ләкин ул бик күп сан барыбер. Менә шундый хәл булган 20нчы елларда үткән гасырның. Монда инде аңлашыла, гражданнар сугышы бик күп булган. 21нчы елгы ачлык, ләкин менә дәүләтнең ихтыяры дигән сүз бар. Әнә Шкитлар дизе, Макаренко турында без беләбез бит инде. Дәүләт тотынгач, балалар йортлары ашканнар бик күп, ятимнәрне җыеп алганнар, аларны хәтта күбисәләр анда турасы килмәгән, качып киткәннәр. Без беләбез бит инде әдәбияттан. Ләкин шуларны тәрбияләгәннәр. Тәрбияләгән, ул гына да түгел. Менә үзебезнең мәдәният, үзебезнең әдәбият кешеләрен искә төшерәм мин. Нәби Дәүли мәсәлән, күптән түгел юбилейны билгеләп үттек. Ул бит шушы әти-әнисез калгач ачлык елларында барып беләгә Самарадагы ятимнәр йортына. Анда әле менә бу инде бүген гомумән безнең башка без күз алдына китерәбез. Анда татар мәдәнияте белән татар итеп тәрбиялиләр. Анда татар балаларын бергә җыеп, анда бүтән милләт балалары да була. Ләкин һәр милләт баласына үзенең мәдәниятен, үзенең телен өйрәтәләр, үзенең әдәбиятын. Бик күренекле композитор Захид Хәбибуллин. Шулай ук ятимнәр йортыннан чыккан кеше һәм алар үзләрен раслаганнар, исемнәрен калдырганнар тарихта. Менә бездә шушындый миңа калса хәзер, менә шушындый дәүләтнең тыкшынуы җитми менә шушы күренешләргә. Аннан соң революцияга кадәр ул булган бит, анда да ачлыклар булып торган, ятимнәр булган. Приютлар ачканнар, зур татар байлары, менә Юнусовларның Казан байлары бит, беләсез, Юнусов мәйданы бар. Приют, балалар, ятимнәр йорты ачалар. Безнең менә ул күрәсең яңа байлар, теге хәрәм белән байган, менә дәүләт байлыгын җиңел генә үзләштергән, алар үз халкының ихтияҗына битараф, менә бу турыда сүз булды инде. Алар үзләрен безнең илнең, безнең дәүләтебезнең хуҗалары һәм шуңа җаваплы кешеләр итеп тыймыйлар үзләрен. Аларның балалары чит илләрдә укый, аларның байлыклары чит илдә сакланып банкларында, һәм алар үзләрен шушы дәүләтнең алар бит инде хәлле һәм маллы кешеләр булгач, гомумән җаваплы булырга тиешләр безнең илнең киләчәге өчен. Татар кешесе гомумән элек-электән меценатлар менә бездә бит инде ул химаячылар бик күп булган. Алар һәр вакытта да ярдәм итешеп торганнар. Менә безнең хәзерге татар байлары арасында ни кызганыч, менә шул ук сукбайларга, шул ук үзәкләргә, ул үзәкләр бүген бит аларның барсында кабул да итә алмый. Әйе, анда бит менә шулар өчен аерым ниндидер бер шәхси үзәкләр ачучылар да юк бит бүгенге көндә. Әлбәттә, без аларның бүген генә йөзләренә кызыллык китерә алмыйбыз. Ләкин инде монда менә бер нәрсә дә эшләп булмый, ләкин мондый кешеләр безнең арада бар. Иң мөһиме хәзер безнең балаларыбыз шул хәлгә калмасын өчен, хатын-кызлар да, ир кешеләр дә гаиләләрен таркатып шушы хәлгә калмасын өчен без инде уйланырга тиеш. Нәрсә эшләргә безгә? Монда бер генә җавап миңа калса, менә мин алдан әйтеп үттем инде, әхлакны сакландыру өчен бирәк тә безгә, татарга, үзен мөселман дип санаган кешегә ислам динен ныгыту һәм ислам культурасына тәрбияләнү. Гөлсинә ханымга нишләргә? Сезнең киңәшләрегез? Гөлсинә ханымга үзе һәм Алла ярдәм итсә генә инде аңа хәзер.
тормыш авырлыкларында калган, кемнәр тарафыннандыр алданып, фатирсыз, эшсез һәм калган һәм яшәү мәгънәсен тапмаган хатын-кызларга, шулай ук ир кешеләргә дә Ходай сабырлык бирсен һәм сезнең янәшәгездә сезгә ничек тә булса ярдәм итәрдәй кешеләр насыйп булсын. Кадерле тамашачыларыбыз, үзегезне, якыннарыгызны андый хәлгә калдырмагыз, бер-берегезне саклагыз. Без ни чәчсәк, шуны урабыз. Шуңа күрә балаларыбыз өчен яшик, ә бүгенгә сау булыгыз.